Күңелләргә аклык истәп, җир өстенә җемелдәгән карлар ява. Яңа еллар галәм буенча атлап килә. Нәкъ бүген 2023 елның 4 гыйнварында Николаевка районы Зур Ширкли авылында яшәп килүче Тәнзилә Ризван кызы Аюпованың 60 яшьлек юбилейлы туган көне. Әлеге олы шатлыкны аның белән бергә бүлешеп, ихлас күңелдән ургылып чыккан җылы теләкләрен кызы Мәрьям, кияве Ринат, килене Алсу, оныклары Зиннәт, Султан, Алия, Мәдинә һәм Усман җиткерергә ашыгалар. Ана хакы Тәңре хакы диләр. Әйе, тикмә генә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әтиәниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле бикәебез. Сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без бала оныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын. Кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Әткәебез белән безне, ике балагызны итәгатьле итеп тәрбияли алдыгыз. Икебезне дә башлы күзле итеп, олы тормышка бастырып, гаиләләребезне корырга ярдәм иттегез. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныкларың өчен үзеңне саклап яшә әле, кадерлебез. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әниебезнең алтын куллары бер кайчан тынгы белми. Ул безнең бик тырыш, бик уңган хатын. Гел безгә ярдәм итә һәм бу дөньяда бары балаларым өчен генә яшим дип әйтә. Без аңа мең рәхмәтле, кадерлебез. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән саен күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, барбырчу, кайгылар онтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган саен, йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман, бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Хөрмәтле Тәнзилә Ризвановна, юбилейлы туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Кояштай көләм, син елмайганда, күңелем елмая. Син моңайганда, җаным моңая. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң
Seni